Бервакытта да авыл хуҗалыгында да хезмәтен кызганмаган кешеләр һәм пенсиягә чыккачтын да нинди генә эш булса да, минем эшем бар димиләр и алар. Сихәтлегем юк бит тә димиләр иде. Бер яктан кереп эшкә чакырасың, миннән алда барып баса торганнар и эшкә. Хәтта без алар белән чирәмдәге шайтан таякларына кадәр көрәк белән казып йөргән чаклар булды. Хәзер ул чорларны сагынып кына сөйләргә калды. Мин шушы эшләгән дәверемдә ул бабайлар алдында шуның хәтле олы хөрмәтем белән баш иям. Менә бүгенге авылның хезмәт сөючәнлеге, бердәмлеге, ул мәет озатуда булсын, ул башка әйбердә булсын, менә шушы чор абый-апалар саклап алып килгән гореф-гадәтләр. Безнең буын саклаучылар гына, ә нигезе менә шушылар. Исән-сау булсыннар, сихәт булсыннар, гаиләдә дә, җәмгыятьтә дә урыннары түрдән булсын, озак яшәргә язсын аларга. Бәй. Азнакай сәхнәләрендә, район сәхнәләрендә даими чыгыш ясаган өчен бик зур рәхмәт, Ясминә. Ия Алмаз кызы бүләкләнә. Шулай ук авыл мәдәният йорты һәм район сәхнәләрендә даими чыгыш ясаганнар өчен бик зур рәхмәт сезгә, балалар. Зигангирова Әдилә Рим кызы бүләкләнә. Шулай ук мәдәният йортында һәм район сәхнәләрендә һәрвакыт чыгыш ясаганнар өчен. Маннанова Илүзә Илдар кызы бүләкләнә. Алар безнең җырлыйлар да, бииләр дә, уйныйлар да, сөйлиләр дә, искиткеч сәләтле балалар. Бик зур рәхмәт сезгә. Илүзә. Шулай ук Маннанова Илгизә Илдар кызы бүләкләнә. Искиткеч сәләтле балалар тапшырган һәм район сәхнәләрендә чыгыш ясаганнар өчен бик зур рәхмәт, балалар. Газизова Газиева Нәфисә Рәфис кызы бүләкләнә. Шулай ук бик сәләтле бала, искиткеч. Бик зур рәхмәт сезгә, балалар, авыл мәдәният йортында һәм район сәхнәләрендә чыгыш ясавыгыз өчен. Сафина Азалия Азат кызы бүләкләнә. Шулай ук бик сәләтле бала. Бик зур рәхмәт, балалар, авыл сәхнәсендә, район сәхнәләрендә чыгыш ясаганнарыгыз өчен.